Нефтçiler башкаласы Әлмәттә Дасаф музейі эшли башлады. Анда Бийик Ватан сугышына бәйле экспонатлар урын алды. Әлмәттә Дасаф оешмасы базасында Бийик Ватан сугышы ядкәрләре музейы ачылды. Ул җәмгыятьнең 95 еллыгына багышлап оештырылды. Экспозициядә хәрби чор экспонатлары, эзләнү экспедицияләре урыннарында табылган сугышларның шәхси әйберләре урын алды. Музей Дасафның 95 еллыгына ачылды. Әзерлек эшләре 3 ел барган. Архив белешмәләрен һәм кыйммәтле экспонатларны җыйганнар. Экспозицияны әзерләүгә ярты елга якын вакыт киткән. Вот только Великую Отечественную войну через Дасаф прошли более 9 миллионов граждан, которые... Бийик Ватан сугышында гына да Дасаф мәктәбе аша 9 миллионнан артык граждан узган. Алар шунда укып, хәрби белгечләр алып фронтка киткән. Араларында 30-дан артык Советлар Союзы герое, танылган очучылар, артиллеристлар да бар. Музейдагы иң кадерле экспонатларның берсе 1926 елгы шашка. Аны эзләнү экспедицияләре вакытында тапканнар. Шашканы һәлак булган бер сугышчының табутыннан тапканнар. Музейда шулай ук төрле кораллар, сугышчыларның шәхси әйберләре дә саклана. Здесь вообще каждый экспонат – это частичка истории, частичка труда, потому что, я как уже озвучивал, Монда һәр экспонат тарихның бер өлеше. Алар Мурманск өлкәсе, Карелия, Ленинград, Беларусь Республикасы, Волгоград, Ростов өлкәләре, Крым Республикасы территорияләрендә табып алынган. Барысы да киләчәк буыннарга зур истәлек булып тора. Артем Аксенов 5-нче сыйныфтан бирле патриотик тема белән кызыксына. Ул бу оештырган беренче генә музей түгел. Мы здесь с участием, с открытием музея, который строили наши... Музейны ачуда безгә остазлар да зур булышы күрсәтте. Истабарларның эзләнү отрядлары вәкилләре дә актив катнашты. Безгә төрле экспонатларны табып бирделәр. Экспонатларны төрле җирдән эзләдек. Музейның ачу хөрмәтенә бәйрәм концертын оештырдылар. Көнчыгыш көрәше осталары күргәзмә чыгышлар күрсәтте. Фәнис Мөхәммәтов, Лияна Әхмәтвәлиева, Илнур Җәләлев, Татарстан яңалыклары, Әлмәт шәһәре.